Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге Коръән аятләренең мәгънәсен яки шушы аятләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Миңа әтиемнең җәзасын өстәгез. Бер кешенең изге гамәлләре дә, начарлары да тигез булган. Аллаһ аңа, Син җәннәт әһелләреннән дә, җәһәннәм әһелләреннән дә түгел, дип әйтә. Шул вакыт фәрештә бер кәгазь бите алып килеп, аны гөнаһлар салынган тәлинкәгә куйды. Кәгазьдә Уф дип язылган бер сүз иде. Шуннан соң гөнаһлар тәлинкәсе авырайды, чөнки уф сүзе ата-анага итагатьсезлек белдерүне аңлата һәм ул тауларга караганда да авыррак. Моның өчен кешене җәһәннәмгә атарга әмер ителәчәк. Бу вакытта кеше Аллаһыга кайтырга теләячәк. Аңа җавап итеп, Аллаһы фәрештәләренә әлеге кешене үзенә китерергә кушачак һәм аннан: Эй, ата-анасына итагать күрсәтмәүче колым, нигә син миңа кайтырга теләдең? дип сораячак. Ул: Я Раббым, күрүеңчә, мине җәһәннәмгә алып баралар, һәм аннан котылу юк. Чөнки бу синең әмерең, һәм бер нәрсә дә синең әмереңнән чыга алмый. Әйе, мин әтиемә итагатьсезлек белдердем, әмма аны да минем кебек үк җәһәннәмгә алып баралар. Мин синнән әтиемә биреләчәк җәзаны миңа өстәвеңне һәм аны җәһәннәм утыннан саклавыңны сорыйм, дип әйтә. Аллаһ аңа: Дөнья тормышында син әтиеңә итагатьсезлек белдергән идең, ә ахирәттә аңа изгелек кылырга телисең. Әтиеңнең кулыннан тотып, икегез дә җәннәткә керегез. Рухул Бәян китабыннан.